гына үз бүлмәсендә утырганда бик матур бер җыр ишетте. Халык көйләренә Мөкиббә Тукай ирексездән шул тавыш килгән якка киде. Ишеге ярык кына калдырып ачылган бүлмәдә моңлы, калын тавыш белән җырлаучы кеше Тукайның иң яраткан җырчысы, шагыйрь Сәгыйть Рәмиев булып чыга. Әйт әле, туган, нинди көй җырлыйсың син? Синең бу җырың минем аяк буыннарыма китте, ди Тукай. Сәгыйть бер дә исе китми генә, белмисеңме, Әллүки ишти. Шуннан соң Тукай үзенең милли моңнар шигырен язып, аны Сәгыйтьтән Әллүки көенә җырлата. Габдулла Тукай сүзләренә татар халык кия. Әллүки. Сәхнәдә Илһам Шакиров исемендәге татар моңы халыкара конкурслары лауреаты Алмаз Хөсәйнов. Әллүки, Иске Карурман, Ромай